Лигасының ұлы барышысы Руслан Харизов. Қайырлы кеш. Исәнмісіз, қадірлі достар, барлығына да қойнар сәлем. Әйдеңіз, олқышлар күшілірек. Уянамыз, достар, біз бітті ойынға келдік. Әлбәттә, сізні юниор Татар юниор лигасының ширек финалында біз көрерге бек шатпыз. Командалар, залға олқышлар, зал, әйдеңіз, командаларға олқышлар күшілерек. Біз ойынды башлаймыз. Достар, бүгін біздің ширек финал, хаминді әлбәтті сәхнәдә 6 команда, алар белән біз танышып үтәбез. Нәкъ мезгілде әйдәгез һәрбер команданы алкышлап каршы алабыз. Бүген ширек финалда, ширек түгел, ширек дип ишетелде, ширек финалда катнашалар. 58-нче мәктәптән эксклюзив КВН командасы. Лайк қойдылар барыңызға да. Мектеп тіке бұрышлар, Тебор. Екінші гимназия, Замба КВН командасы. Мәне шулай. 29-нче мектеп деп язылған, ләкин ол гимназия бұғай. Шулай ма? 29-нче гимназия ма? Дұрыс. 29-нче гимназия Шайтан тояқлары. 84-нче мектеп. Мектеп? Лицей. Лицей. Обана! Айдар, 4-нче мектеп. 4-нче мектеп. Зяп. Лайв КВН командасы. Шулай иттереп, мектепләр белән һәм командалар белән танышып киттек. Хәзер инде әлбәттә әйдәгез тагын бер команда белән танышабыз. Ул да булса жюри әгъзалары, алар менә шундый матур шибәр җыелганнар, утыралар, көлергә әзер. Әзерме көлергә? Әйдәгез, әйбәт. Илнар татарча аңламый бугай, әйбәт диде. Әлбәттә, миңа әйбәт дип ишетелде. Бик сәйір жауап болды бұл. Илнар, ярый. Әйдәгез танышып үтәбез кім бүгін біздің жюрида. Жюрида, біріншен қыздан башлайым. Мен білмеймін, қашан сен қайтып жеттің, көптен түгіл кеше Қазанда ғана көрішкен едік біз. Марат КВН командасының капитаны һәм төп актрисасы, Яршалы студентлар лигасының чемпионы, үткен елда болды ул. Бу елда, ләкин үткен сезонда. Диана Максумова. Диана, ну, бос инде сен қарышын. Ато урындықлар да қызыл, сенің күлмәгің де қызыл. Күрмәсләр. Сен мені аңлайсың бит. Рәхмәт, да, молодец. Девам итебіз шулай бүгін біздің жюри әгъзалары арасында Татар Продакшн ижад бірләшмәсінің резиденті, Кампи КВН командасының уйнаушысы, Татар КВН лигасының чемпионы 2013-2014 сезонында, еме, дұрыс ма? Илнар Сунгатуллин. Юк, уйламағыз, ул қалмық түгіл, ул татар. Әлбәттә ишеттім, молодец. Девам итәбіз. Татар КВН лигасының вице-президенті Алмас Нурлыев. Татарша блогер. Татар малай түгіл, ләкин Твиттерда бик танылған татар блогер. Бәләкәй генә реклама ясыйм, укыгыз Алмас Нурлыев Твиттерда. Шулай ук жюрида 14-нче балалар яшүсмерләр үзәгенең бүлек мөдире Гөлкәй Фәритовна. Һәм инде минем дустым, мин сине ахырга калдырдым, баллыга насладенька урыслар әйтә, белмим, татарлар баллыга дип әйтәләрме, юкмы? Яршалы КВНның президенты, Татар Продакшн ижад берләшмәсенең генераль директоры һәм шәп алып баручы һәм кеше Рамил Агдеев. Командаларга инде гадәттәгечә мин бер сүз әйтәм, алар ха-ха-ха дип кычкыралар, сез алкышлыйсыз, ярмы? Шундый бәләкәй генә сценарий ясадык. Әйдәгез, башлыйбыз. Командалар, без булдырабыз. Рәхмәт командаларға, әйдәгез кулис артына керәбез, әзерләнәбез. Булды.
çok kına все demedim anlasınlar için. Yok, alар әлбәттә барысы да татарча аңлыйлар, сөйләшәләр. Һәм КВН уйнарга әзер. Хәзер дуслар, менә командалар әзерләнгән вакытта миңа беренче команда сорады миңа әз генә чак кына вакытны сузырга. Шуңа күрә мин оештыручылар турында әйтәм инде, әлбәттә алкышлар астыннан. Бүгенге КВНны оештырдылар. Шаянар һәм Тапкырлар клубы юниор лигасының оештыручылары. Мәгариф һәм яшьләр белән эшләү идарәсе. Монда алкышлар көчле иттереп менә дип кычкыра кемдер. Рәхмәт. Шулай 14-нче балалар яшүсмерләр үзәге бүлеге мөдире һәм иҗат һәм Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Мин монда әз генә карамадым. Дуслар, алкышлар Татар Продакшн һәм 14-нче балалар яшүсмерләр үзәге. Шулай иттереп, команда әзер, мин күрәм. Зал, сез әзерме? Мин, дуслар, үзем дә КВНщик буларак беләм, беренче командага, беренче булып башларга бик авыр. Чөнки зал әле теге җылынмаган, зал әле көлмәгән, белми. Шуңа күрә әйдәгез әле максималь рәвештә көләбез, максималь рәвештә кул чабабыз. Күрсәтәбез, ничек без аларны көттек. Киттек, беренче команда каршы алабыз. Эксклюзив 58-нче мәктәп. Эй, синерся, без бит КФУда. Сумма квадрата x плюс y в квадрате равно x в квадрате. Камилла, син нишлисең? Ну, без бит КФУда. Шуннан. Ну, вообще-то миңа әле монда укырга керергә. Әнә директор утыра. Күрсен минем окылымны. Камилла, син КФУга көлдертмәле. Вот, кызлар, сез гел миннән көләсез. Һәм шуңа күрә мин үземнең командамны җыйдым. Менә, нәрсә катты кыз? Курыктыгызмы ни? Мин куркам, бу бәләкәшләрдән куркыргамыни. Кем бәләкәш? Кем бәләкәш? Ярар, гафуй. Күтәр мине. О, бу малай минеке булачак. Төшер. Башлыйбыз. Хәерле кич, дуслар! Күз алдыгызга китерегез, мәктәпкә яңа малай килгән. This is a man's world. This is a man's world. Эй, син нәрсә? Без әле бәләкәй, без малайлар белән, малайлар безгә ваще кирәкми. Әйе. Күз алдыгызга китерегез, контрольныйда булган хәл. Исәнмесез, балалар, контрольный башланды. Ләйсән, икенче билемне беләсеңме? 23. Рәхмәт. Икегезгә дә икеле. Балаларның менә мондый хисләре дә булгалый. Син дөрес эшләмәдең. Әнingне алдарга ярамый. Дөрес эшләдең. Ул да сине алды. Бу фәтияне җитте инде минем карнавал костюмнарны салыгыз.
студент программасы. Исәнмесез, достлар, бүген безнең кунакта укытучы, һәм ул безгә укытучыларның серләрен ачыр. Менә мин ишеттем, сез 10 секундта 150 дәфтәр тикшерә аласыз. Ничек? Так, балалар, менә мин 2 дәфтәрне тикшердем, алар бер төрле. Бүтәннәрнекен дә тикшереп тә тормады. Барыгызга да 2-ле куйдым. Ого! Шыннан да 10 секунд. Яры, рәхмәт. Икенче сорау. Сезнең укытучыларның һәр вакыт акбыргыз тиз бетә. Ни өчен? Так, балалар, число язабыз. 24 ноябрь. Тагын акбыр бетте, барабы киләем. Аңлашылды. Урамда бозавык, сөякләрне ныгытырга кирәк, шуңа күрә акбыр ашыйм. Аңлашылды. Һәм безнең соңгы сораубыз. Сез парта артына бер аяк кием, кышкы аяк киеме белән утырасызмы? Чыгасыз балетка белән. Ничек? Сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Чыгыш ахырында бурундук сүзләре белән тәмамлыйсы килгән иде. Я встретил тебя, субханаллах. Я увидел тебя, альхамдулилля. Какая красивая! Камила, бу бит Элвин Грей. Ну, бурундуктагы Элвин бит инде. Уф, Камилла! Эксклюзив бар итик сезнең өчен. Рәхмәт, дуслар! Увидел тебя, альхамдулилля, какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Эксклюзив КВН командасы исеменнән җитәкчебез Ландыш Рамилевнага безгә күрсәткән хезмәте һәм тырышлыгы өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ландыш Рамилевна, исәнмесез? Шулай ук 58-нче мәктәпнең тәрбия эшләре җитәкчесе Гөлнас Ракиповнага да бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Гөлнас Ракиповна мондамы? Гөлнас Ракиповна, исәнмесез? Я думал, просто Гөлнас. Яры, мин уйлаган идем, Гөлнас Ракиповна икән. Ярый, дуслар, дәвам итәбез. Киләсе команда, әйдәгез, темпны төшермибез, алкышлыйбыз, кул чабабыз, көләбез. 52-нче мәктәп, Тепор, текә бурычлар. Сәлам, Анчиков. Сезнең алдыгызда 52-нче мәктәпнең текә бурычлар КВН командасы. Һәм без башлыйбыз. Сәлам, дуслар! Безнең беренче миниатюра ашта булган хәл. Карап китик. Уф, мин тойдым. Мен сөнәсе яшырап. Әти белән улның иң мөһим сөйләшүе. Карап китәбез. Әтей, әмә мин әйбәт укысам, кем булам? Заводта эшлисең. О! Әйбәт укымасам, кем булам? Гомер буе заводта эшлисең. Карап китик. Бомжларның да туйлары була. Хөрмәтле Ләйсән һәм Булат. Туйларыгыз котлы булсын. КамАЗ футбол клубына сайлау бара. Исәнмесез?
Исәмсез. Исәмсез. О, сіз де талант, біз сізні алабыз. Һәм Азақтан. Сәхнәдә текә, бурышлар тора, тамашачылар безгә кул чаба. Бер команда гына бүген җиңәчәк. Һәркемсә дә бүген Татар лигасы мәңгегә бергә. Рәхмәт, дуслар. Текә бурычлар, алкышлар дуслар беригаларга. 52-нче мәктәп. Кая безнең 52-нче мәктәпнең җанатарлары? Кем или? О, әйдәгез. 52-нче мәктәп сез мондамы? Бар, Аллага шөкер. Дәвам итәбез дуслар. Киләсе 2-нче гимназиядан. Кая җанатарлар 2-нче гимназияның? Бер кеше, икенчесе телефонда утыра. Ярый. КВН кызыграк, дустым. Әйдәгез, каршы алыйк. Сәхнәдә Замба. Исәмсез, сезнең алдыгызда Замба КВН командасы. Бу ел безнең гимназияның юбилее, һәм без җиңәргә тиеш. Кызлар, карагыз әле. Бу Илназ безгә нәрсә кирәк? Biz бит эшебездә уйный алабыз. Туктагыз әле, Илназ. Замба, Замба. Менә бит. Олга! Һәм безнең беренче миниатюра машинада булган хәл. Җүләр, син нәрсә эшлисең? Җитте авызың белән тавышлар чыгарып утырырга. Син бит машинаң ватылган, бары рәтлә. Сез алдыгызга китерегез, Илназга авыл клубының ачкычын бирсәләр. Reppin' my block, reppin' my block, reppin' my block, let 'em know we in here. Reppin' my block, reppin' my block. Reppin' my block, reppin' my block, reppin' my Күз алдыгызга китерегез, каратистига дискотекада. Эх, нигә беркем дә минем белән танышмый, Һәр комплекстагы парикмахерның мондый теләге бар. Сезгә инде прическа кирәк? Полубокс. Күз алдыгызга китерегез, татар теле дәресе рус мәктәбендә. Альбина Ильдаровна, ничек книга сүзе татарча була? Китап. Стол. Өстәл. Апа, мы горим. Без янабыз. Помогите, мы горим. Коткарыгыз, без янабыз. Что вы сидите? Эвакуация же. Нәрсә сез утырасыз? Эвакуация сүзен сүзлектә карарга кирәк. Сезнең алдыгызда Замба КВН командасы иде. Замба, Замба, сау булыгыз!
Замба КВН командасы Демокрит деген ғалимге рәхмәтләрен білдірі. Шуннан алғаннар бәлгі мәзәкләрін. Ярай достар, зур рәхмәт аларға. Біз дәвам итәбіз. Қазір инде әзгенә партнерлар турында. Біздің генераль партнерыбыз кинокомплекс Иллюзиум. Кинопонедельник Иллюзиумда. Теләсән инде кино не бары 100 сум гына. Кинопонедельниклар ул достар. Пәнжешәмбе күні премьер шундый менә акция көтіп алынған премьералар, кино интерактивлар һәм бүләкләр. Пәнжешәмбе күні килегез шулай. Шулай Татар юниор КВН лигасының карарга онытмагыз. Ничек дип сорасагыз, Алга ТВ YouTube каналында, YouTube каналында һәм ВКонтакт шилтәрләрендә төп түгел бер айдан соң нәкъ менә бүгенге уенны Алга ТВ каналында карарга мөмкинлек бар. Bounty yol ити базасы олылар һәм кечкенәләр өчен саф һава, чиста һавада йол. Кунаклар өчен 3 коттедж тәкъдим ителә. Әлеге коттеджларның тәрәзәләре Кама елгасына карый. Шулай ук Bounty базасы соңгы кыңгыраулар өчен бик яхшы урын. Bounty. Без дәвам итәбез дуслар. 29-нчы гимназия. Шайтан тояклары. Шайтан тояклары каршы алабыз. Хәерле кич, дуслар. Хәзер Шайтан тояклары КВН командасында яңа состав. Бездә кызлар гына уйныйлар. Сәлам. Стоп. Кызлар уйнасын, сез монда нишлисез? Ойдар җитте, мин сине әтиәнигә әйтәм. Әйтергә оныттым. Бу минем апам, Гөлназ, мыеклы кыз. Ойдар, мин әтигә шалтыратам. Алло, әти? Гөлназ, мыеклы кыз. Әти, җитте инде. Гөлназ, елама, бүген мөһим уен. Безгә җиңәргә кирәк. Шайтан таяклары, башлыйбыз. Тагын бер тапкыр исәнмесез? Һәм безнең беренче миниатюра теш табибында булган хәл. Улым, киттек. Юк, әти, мин анда булмыйм. Юк. Так, 7-нче төш өстән кариес, киттек әйдә. Белгәнегезчә, ФСБ кешене прослушивать итә ала. Карап китик, ФСБшник ике баланың сөйләшүен тыңлый, ләкин алар аны белми. Ойнас утыр, миндә патрон бетте. 27-нче комплекс, 5-нче подъезд, кешене үтерәләр. Хәзер кризис һәм күп кеше үз эш урынын алмаштыра. Күз алдыгызга китерегез, алып баручы хәзер трамвай водителе булып эшли. Кадерле пассажирлар, киләсе тукталыш электротехников. Кемнең бушлай билет аласы килә? Конкурс! Күз алдыгызга китерегез, әни баласын Татар сәнгать мәктәбенә алып килә. Исәнмесез? Сездә нинди музыкаль инструмент түгәрәкләре бар? Бездә бар баян, гармон, курай һәм баян. Тагын нинди түгәрәкләр бар? Җыр түгәрәге бар. Нишләп алар басып торалар? Бу Салават Фатхуддиновның подпевкасы. Алар монда утыралар. Нишләп алар? Нишләп теге кабинетта балачага түгәрәк алып бара? Бу Элвин Грей. Рәхмәт. Инде минем балага нинди түгәрәк күбрәк килешер микән? Айдар, син бий беләсеңме? Юк. Җырлый беләсеңме? Юк. Аласа Элвин Грей подгруппасына. Безнең команда татар әсәрләренә яңа постерлар ясады. Карап китик. Шүрәле. Суанасы. Кәҗә белән Сарык. Таһир белән Зөһрә. Шайтан тояклары КВН командасы. Рәхмәт, дуслар. Шайтан тояклары КВН командасы 29-нчы гимназияның Дания Бахтияровнаға рәхмәтләрен белдерә һәм
Саидгалиев Илнурга. Илнурга да зур рәхмәт. Девам итәбез, дуслар, партнерлар. Квест проект «Выйти из комнаты». Сезнең өчен актер белән уйналган квест әзерли. Нехорошая квартира. Барысы да бөтенләй башкача булачак. Сез бик начар фатирга эләгәчәксез. Һәм бер командага әвереләчәксез. Һәм кем белә, сезнең белән ни булачагын. Кайсыгыз ахырына кадәр барып җитәр. Менә, алкышлар, нехорошая квартира. Рәхмәт, Лилия. Шаллы фуд. Ул 120-дән артык итле ризыклар, казылыклар, ярым фабрикатлар атамалары. Шаллы фуд. Файдалы, тәмле, үзебезнеке. Ярый, дуслар, дәвам итәбез. Киләсе команда Обана. Каршы алабыз. Хәерле кич, дуслар. Сезнең алдыгызда Обана КВН командасы. Сәлам, КФУ. Нишлисең, Рамил? Сәлам, инем. Рамил, нишлисең? Сәлам, Артур. Аңладым мин, дуслар. Әни салкын вакытта шапка кидегәне бәргән бугай. Яра, Обана КВН командасы, башлыйбыз. Хәерле кич, зал. Безнең беренче миниатюра телефоннар салонында булган хәл. Улым, кара әле, телефонда иностранча әллә нәрсә язылган. Бу бит русча. Шулай дидем бит инде. Әби монда Әби монда телефонга акча салырга кирәк. Мәмә, сол, мә. Әби, телефонны бирегез әле. Телефонның номеры. Улым, син нәрсә? Мин бит әби кеше бит инде. Юк, сез нәрсә? Миңа телефонга акча салырга кирәк. Яз, улым, яз. 8 904. Әйме? 803. 40. Нәрсә? 40. 40 инде аңгыра. 40 Булды? Әби, монда правда комиссия 6 сум. Ярар, үзеңә калдыр, хәер булыр. Всё, рәхмәт. Әти һәм малай машинада баралар. Әти салкын инде тәрәзә ябабыз. Авызыңны яб башта. Тәрәзәне ябабыз. Юлны ничек күрәм мин аннары? Әйтеле, пожалуйста, кем минус 20 градуста? Салкын су белән лобовой стеклоны жуа, вот аңгырат. Үз алдыгызга китерегез российский футболистларның тренировкасы. Так, все. Беренче күнегү тамам. Киләчесе күнегү. Пенальти ясыйбыз. Эмоция күбрәк. Эмоция. Яхшы. Подсказкаларны аңламый торган малай. Рамил, нишенче вариант? Күзең авыртамы, нигә күзеңә төртәсең? Бурынын тагылдымы ни? Кемне сүгәсең анда? Опа, Рамил туалетка чыгасы киләде. Опа, без список буенча нинди? Беренче. Мин 16-нчы, что-то аңламыйм сине. Опа, Рамил дураклана. Артур, нәрсә син шул аңгырак кеше, мин сиңа күрсәтәм, беренче вариант. Ну, мин икенче вариант күптән эштә бирдем бит инде. Дәрес бетте бит инде. Вот аңгыранчы экзаменны бирәсем икән син. Уф, Алла. Авыл кибетендә булган хәл. Кызым, миңа колбасаймы? Сөт, ипи. Әҗәт дәфтәренә язып куя, кызым. Син туйдырдың инде. Һәркине киләсең дә аласың, акча түләмисең. Минем инде бурыч дәфтәрем бетте. Гафу ит, кызым. Менә сиңа тагын бер җаңа дәфтәр. Күпме язасыз килә? Яз да яз. Ай, хәйбәт булды бу.
Her klasta şunday uşa bardır. Артур, ручканы бер әле. Бирмим. Син ака язып бетерәсең, мин аны акчага алдым. Язып бетерсәң, мин нәрсә белән язам? Бирмим. Артур, су бир әле. Бирмим. Мин аны акчага алдым, бит син эше бетерәсең. Мин физрадан син нәрсә эшлим? Бирмим. Син аны вообще-то краннан агызып алдың. И чо? Беләсең, мин агызганда кулны салкынлаттым. Ширләсәм, бирмим. Tek balalar, dəftərlərini jıyabız. Бирмим, мин аны акчага алдым. Һәм азактан нәрсә әйтәсез киләе? Жюри әби тешләре кебек. Шулай ук елмаялармы? Юк, шулай ук бишәү. Абана КВН командасы, рәхмәт дуслар. Мяу. Алкышлар дуслар, Обана. Афәрин, молодцы. Күренеп тора тәҗрибәле команда. Дәвам итәбез дуслар, һәм безнең беренче бәйгене визитка, сәламләү бәйгесен тәмамлый. 4нче мәктәп, Зяптан килгән мәктәп, кунак дип әйтергә була аларга яңа шәһәрдә. Зяп Лайф КВН командасы, каршы алабыз. Исәнмесез, кадерле дуслар. Сәхнәдә Зяп Лайф КВН командасы. Кызлар, мин кичә «Фантастические твари и где они обитают» дигән кино карадым. Сез аны күрдегезме? Әлбәттә, без аны көн сайын карыйбыз. Без бит Зяптан. Зяп Лайф КВН командасы. Башлыйбыз. Салам алейкум. Исәнмесез? Безнең беренче миниатюра мәктәптә булган хәл. Тәк җиттеме инде юкмы? Тавышларны туктатыгыз. Әйдәгез, ата-аналар җыелышын башлап җибәрәбез. Менә минем беренче сорауым. Нигә Дамир белән Вилдан гел үзләрен шулай әшәке тоталар һәм гел талашалар? Белмим, минем Дамирын үзен бик әйбәт тота. Белмим, минем да Вилдан өйдә үзен бик яхшы тота. Ул сезнең Дамирыгыз минем Вилданны начарлыкка өйрәтә. Ул сезнең Вилданыгыз? Юк, сезнеке. Салам алейкум. Барысы да белмидер, күптән түгел Ксения Собчакның беренче баласы туды. Һәм Бургер Кинг компаниясы аңа кызык тәкъдим ясаган. Ул баласын Кинго дип атаса, алар аңа 1 миллион сум бирәләр. Күз алдыгызга китерегез, ул компаниялар күбәйгән. Исәнмесез? Үзегезнең балагызны Ак Батыр дип атагыз әле. Сез җүләрме, юкмы? Сез бит инде яшь ана, аңларга тиешсез. 500 сум акча бер кайчан да артык булмас. Так барыгыз китегез моннан. Үз балагызны Чылны хлеб дип атагыз әле. Юк инде. Чылны холод? Юк. Чылны мясо? Юк. Чылны бройлер? Юк. Так белмим, мин белмим, нәрсә сезгә кирәк? Так, Чылны водоканал. Юк инде, барыгыз китегез моннан. Минем сезгә киңәшем. Үзегезнең балагызны Александр. Әйе, бу киңәш шушы миңа. Тыңлап торыгыз. Александр һәм София дип атагыз. Барыгыз китегез Салам моннан. алейкум. ТНВ каналында татарча логика программасы. Исәнмесез, кадерле тамашачылар һәм катнашучылар. Хәзер мин сезгә күрсәтәчәкмен рәсемнәр, сез аның нинди җыр икәнен белергә тиешсез. Беренче рәсем. Бу бит әйтмәсин, авыр сүз әйтмәсин дигән җыр. Юк. Менә дөрес җавап. Ярар, дәвам итәбез. Икенче рәсем. Беләмим моны. Яшь идек, әле юләр идек. Юк, менә дөрес җавап. Туган өтел, иматур өтел, әткәме әнекә. Ярар, хәзер иң соңгы рәсем. Без моны белмибез. Кызлар, бу бит инде иң җиңеле. Дөрес җавап. Салам алейкум.
әйдәгіз қарап кетейік. Америка мәктәпләрендә татар телен ничек өйрәнәләр? Good morning, children. Good morning, teacher. The first lesson and new word. Dog. Ed. Ed? Dog? Ed. What? What is your name? My name is Ed. Ed. Ah, okay. Dog. Ed. Next word. To be taker. To be taker? To be taker. This is snapback. Yo. Yes, snapback and. Oh, yes. Yes, to be taker. Next word. Bellish. What? Bellish. This is meat. And potato. And. Oh, okay. Bellish. Yes. The next word. Kuş tili. Kuş tili. This is bird. And kuş tili. Crazy Tatar. Okay. Jizni. What? Jizni, this is father, oh my son, and mother, oh my son, and Jizni, salam. Oh, okay. Yes. Next word. Halal. Halal? What? Halal, this is pig. No, pig. And sheep. Sheep. Oh, okay, yes. Okay, yes. Halal. Separata. What? Separata, this is cow, moo, and milk. Yummy. And milk, separata. Sütüstü and süt. Sütüstü? What? Sütüstü, this is. Okay, no separata. No separata. No separata. No. Say me your homework. My homework. Minim goyla. Onda eti, eni, ham et. Okay, et. Var. Abi pişirdi kuşteli, babay alıp geldi kozuluk. What's kozuluk? Kozuluk. Horse. Tık. Sausage horse. Oh, okay. Sahnede Zap Life Queen komandası шығыш ясады. Рахмет, достар. Zap Life Queen командасы 4-ші мектептің директорына Гарифуллин Айдар Хакимьяновичқа һәм педагог-организатор Ғосманов Илдар Флёровичқа рәхмәтләрен білдірі. Біз де инде әлбәттә рәхмәтләрне білдірәбіз. Ярый, достар, моның белән сәламләү бәйгесе тәмам. Димәк, безнең бүген 3 бәйге, мин аның турында әйтмәдем, ләкин 3 бәйге. Әлеге менә киләчәк бәйгенең исеме разминка. Димәк, разминка төрлечә була. Жюри әгъзаларыннан да сорау була. Һәм инде әлбәттә залдан да мөмкинлек бар сорауны бирергә. Шуңа күрә әзер булыгыз, кемнең сорауы бар. Мин сорагач күтәрерсез кулларыгызны. Әйдәгез, дуслар, командаларны алкышлар астыннан сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз. Командалар. Әйдәгез, шукрак. Оп. Әйе, дуслар, ләкин инде разминка соңырак була, чөнки ул 3-нче бәйгебез безнең, 3-нче бәйге, ә хәзер 2-нче бәйгенең исеме 5 яңалык. 5 яңалык, димәк һәрбер команда ниндидер 5 кызыклы яңалык әзерләде. Һәрбер команданың хәбәрчесе, хәбәр укучысы алга чыгып, үзенең хәбәрләрен укый. Әлегә инде әлбәттә без барыбыз да карашларыбызны юнәлтәбез жюри әгъзаларына. Алар билгеләрне ала, алтылылар, бишелләр. Әйтергә кирәк, сәламләү бәйгесендә максималь балл 5 балл. 5, ярыймы? Аңладык? 5. Ярый. Әйдәгез, сәламләү бәйгесе беренче булып ачты безнең концертыбызны. Бүген ул эксклюзив. Эксклюзивка нинди билгеләр куясыз? Киттек. 5, 4, 5, 4. 2 дүртле, 3 5ле. Аңласаң, Әлфием. Дәвам итәбез. Текә бурычлар. Текә бурычлар, 2-нче команда 52-нче мәктәптән 4 барлык жюри әгъзалары да 4 балл куя. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Замба. 4, 3, 3. 2 3ле, 3 4ле.
Келесі команда Шайтан тояқлары. Барлық жюри ағзалары да максимал бал қоялар. 5-лі. Аннан соң Обана шығыш жасады. Обана КВН командасы. Мен ойлайым, шулай оқ барлық жюри ағзалары да максимал бал қоялар. 5-лі. Хаминді темамлады Зяп Лайф. Шулай оқ тик 5-лілер. Баунти. Все для райского загородного отдыха. Отдыха, каким он должен быть. Баунти. Новая база отдыха для встречи старых друзей. 999-899. Открой долгожданную возможность сбежать от серой реальности. Собери команду из коллег, друзей или родных. Выбери жанр: фэнтези, хоррор, приключения, детектив. Окажись в запертом пространстве с невероятной атмосферой и с крутыми спецэффектами. Ищи тайники, находи решения, используй логику, доверяй интуиции. Ощути себя главным героем захватывающего сюжета. Разгадай историю квеста. Выберись наружу за 1 час. Испытай настоящие эмоции. Квест-проект «Выйти из комнаты». Уже в 30 городах по всему миру. Ярай, бик шәп булды бу дуслар. Күшәбез киләсе бәйгегә. Ул да булса 5 яңалык. Әйткәнемчә инде. Хәбәрчеләр, бер адым алга ясыйбыз. Башлыйбыз инде без сулдан уңга. Сез караучы. Әзермесен? Әйдәгез дуслар, беренче 5 яңалыгын укый эксклюзив. Киттек. Каршы алабыз. Хәерле кич, зал! Безнең яңалыклар. Таза малай кроваттан 2 яктан төште. Дәвам итәбез. Әти татуировщик улының маңгайына шапкаңны киергә онытма дип язып куйды. Без дәвам итәбез. Мантуны юешләткән малай полнолуниеда пилмәнгә әйләнә. Хипстер сихерче приворотлар түгел, подворотлар ясый. Вегетариан гаиләсендә балаларны ит белән куркыталар. Эксклюзив, рәхмәт. Минем сүзләрне әйтте, рәхмәт, эксклюзив. Дәвам итәбез, киләсе команда безнең Замба. Замба, әйдә. Татарлар гына киндер сюрпризны башка сугып ачалар. Больницада наркоз бетсә, аны боксер алыштыра. Һәр укучы иртән мондый сүзләр белән тора. Мәктәптән кайтам, йокларга ятам. Пляж малай башны гель белән юга. Аз кем белә, ләкин Америкада Кара Батыр дигән кафе ачканнар. Рәхмәт, Замба. Дәвам итәбез. Шайтан тояклары бугай. Шайтан тояклары. Мишәрләр садаканы процентка бирә. Илнар моданы 2 айга алга белә, чөнки аның әнисе базарда эшли. Индийский кино карап үскән әби намазны биеп укый. Шахтер малае тактага күмер белән яза. 9-нчы класслар әйбәтрәк укысын өчен аларны КАМАЗ заводына экскурсияга алып барганнар. Рәхмәт, шайтан тояклары. Дәвам итә Тебор, декабрьчлар. Бик озын телле малай йогуртны калаксыз ашый. Кызыклы факт. Флэш супергеройның о 2 абыйсы бар. Әлеш һәм Бәлеш. Тәмлеме малайлар?
Татар егетігіне тайып егіліп, қолын сындырып, башын ярып, секіріп тұрып, шүт егілмадым дие ола. Күшлі перестрелкадан соң бір малайға дұршлаг деген қушамат бергенлер. Қызықлы факт! Карлик мушкетерлар шпашка білән суғышалар. Рәхмәт тікәбірішлар, обана! Исәнмісіз? Әбей урамда түшкіргеш, ярты сағат тышын таба алмады. Қызы болмаған, но убышырға яратқан малай, бәрәңгі орынна помидор отырта. Ауылда күту вақытында сыйырлар соңға қалып кірген үшін ауыл председателіне объяснительный яздырталар. Әминеге бұлай ғана тырнақ шайнай туйдырғаш, ол тырнаққа кетчуп сылай башлады. Россия телеканал директорының малайларының исімі Рүстәм 1, Рүстәм 2, һәм Рүстәм 24. Рәхмәт обана, Зяплаев. Күзәту. Яулық киіп йөри тұрған қызлар башларын 2 тапқырға сирегірек юалар. Диабетик сыйырның сүтін шейге салғанда үстеме шекер салырға керек түгел. Мәктептегі физрук оқушылар алдында хөрмәт яулар үшін башын пілешке кірған һәм гелик сатып алған. Оңғыра председатель 20 ел бойы өзінің зарплатасын урлап барған. Оқсақ шыпшық тояққа тояны бұша. Рәхмәт, Зяплаев, мұның білән 5 яңалық бәйгісі тәмам. Жюри әгзалар ойлаған вақытта мен тезгіне партнерларыны оқып шығам. Генераль партнерыбыз кинокомплекс «Иллюзиум». Кинопонедельник «Иллюзиумда». Тілесен енді кино не бары 100 сум ғына. Пәнжешәмбі күні премьер, шундай акция, күтіп алынған премьера, киноинтерактивлар һәм бүләкләр. Юниор лигінің баш фотографы Анвар Янбаев. Анвар әйдәгіз олқышлыбыз. Аны шулай оқ соңғы қыңғырауларда ішли, әлбәтті енді сен түшіресің бейт соңғы қыңғырауларына. Молодец, әфәрин. Әфәрин дұслар. Анвар Янбаев яқшылықны соқылап, міне шундай аның лозунгы. Девам етәбіз. Yol иту базасы, Bounty yol иту базасы, олылар һәм кішкенелер үшін соф һәм чиста һавада yol. Қонақлар үшін 3 коттедж тәқдим ителә. Әлеге коттеджларның тәрәзәләре Камбы елгасына карый. Шулай ук Bounty базасы соңғы қыңғыраулар үшін бик яхшы урын. Күшәбез билгеләргә, сез әзерме? Әйдәгез 5 яңалык. 5 яңалыкта максималь балл 4-лі, максималь балл 4-лі, минималь балл 3-лі. Әйдәгез, шунда туктап калабыз. Беренче булып безнең башлады эксклюзив. 4-4-4-3-3. 3 4-лі һәм 2 3-лі. Шуннан соң замба укыды, замба. 1 4-лі һәм 4 3-лі. 4-3-3-3-3. 1 4-лі, 4 3-лі. Рәхмәт, дәвам итәбез. Шайтан тояклары. Барлык жюри әгъзалары да максималь балл куя 4-лі. Дәвам итәбез келесі команда тикә бурышлар. Тебор. 3-3-3-3-4. 1 4-лі һәм 4 3-лі. Обана. 4 балл, максималь балл барлык жюри әгъзаларыннан да. Хамиді тәмамлады Зяплаев. 3-3-4-3-4. 3 3-лі һәм 2 4-лі. Рәхмәт жюри. Әйдәгез алкышлыйбыз аларны. Бик авыр бит ул бәяләү, дуслар. Бәяләргә бик авыр. Барлык командаларда кызык, шәп, ләкин объектив яктан карарга кирәк. Кем көчлерәк, кем кызыграк, кем ныграк әзерләнгән. Шуңа күрә балларны куярга бик авыр.
Баунти. Все для райского загородного отдыха. Отдыха, каким он должен быть. Баунти. Новая база отдыха для встречи старых друзей. 999-899. Открой долгожданную возможность сбежать от серой реальности. Собери команду из коллег, друзей или родных. Выбери жанр: фэнтези, хоррор, приключения, детектив. Окажись в запертом пространстве с невероятной атмосферой и с крутыми спецэффектами. Ищи тайники, находи решения, используй логику, доверяй интуиции. Ощути себя главным героем захватывающего сюжета. Разгадай историю квеста. Выберись наружу за 1 час. Испытай настоящие эмоции. Квест-проект «Выйти из комнаты». Уже в 30 городах по всему миру. Көргеніңізше, достар, сәхнеде микрофон, стойка белән микрофон килеп чыкты. Демәк, біз үшінші бәйгеге күшәбез, ул да болса разминка бәйгесе, иң авыр бәйге, иң КВНщиклар әйткәнчә, иң яратылмаган, бәлки кемдер яратмый, кемдер яратадыр күбрәк ул бәйгене, чөнки аңа әзерләнергә кирәк түгел. Һәм анда максималь балл олтылы. Демәк, ул бәйгене җиңсәң, КВНщиклар әйткәнчә, кем разминканы җиңә, шул уенны җиңә. Шуңа күрә әйдәгез разминкага күчәбез, жюри әгъзаларыннан башлыйбыз. Сез әзерме? Микрофон кирәк безгә, ярымы бер микрофон? Әйе. Бар. Флеш малай бар. Давай. Артур, зур рәхмәт Артурга, алкышлар. Ул да юниор лигада уйнаган иде. Татар КВНда уйнадымы? Ярый, әйдәгез, достар, башлыйбыз. Разминканы беренче булып Алмаз Нурлыев, Актаныш блогеры. Рахмат. Сәлам, дуслар. Сәлам, КВНщиклар. Татарча әйткәндә ШТК. Сезгә сорау. Менә безнең ноябрь булса да урамда бик суык. Сез ничек җылыныр идегез? Урамда бик суык, сез өйдә утырырга мөмкин. Урамда бик суык, сез ничек җылыныр идегез? Әлбәттә инде бу Замба беренче булып, әйдә. Исеме кем әле? Илназ. Илназ, менә урамда бик нык суык. Син ничек җылыныр идең? Замба, кыздыра! Замба! Демәк, салкын булса, урамга чыгасың, күп тапкыр замба дип кычкырасың һәм җылына башлыйсың. Мин ышанам аңа, дуслар. Бүген чыгып тикшереп карайбыз. Дәвам итәбез, Зяб лайв. Алмаз? Урамда бик суык, Зябта да суык. Сез ничек җылынасыз? Шәп. Миңа да шундый толым кирәк. Әйдә. Урамда бик нык суык, ноябрь булса да, сез ничек җылынасыз? Кар ява бит, каршы стартап җылынырга кирәк. Менә шулай обана, дуслар, эш белән җылыналар, молодцы. Хезмәт укытучысы хәзер 6-лы куйыр иде. Молодцы, дөрес. Хамида эксклюзив. Әйдә, Алмаз. Урамда бик суык, сез ничек җылынасыз? Минем әни почтальон, мин любой подъездга кирип җылына алам. Менә бит. Рәхмәт, шайтан таяклары, әйдә. КВНга килгән өчен Кычкыра башлады бу. Урамда бик суык, син ничек җылынасың? КВНга килгән өчен әйбәт, монда җылы. КВНда һәрсак җылы, һәм кызык. Тамам, булды. Бугай бу. Рәхмәт, Алмаз. Алмаз, бик кызыклы сорау, кызыклы җаваплар булды. Дәвам итәбез. Кем киләсе сорауны бирә? Киләсе сорау Илнар Сынгатуллин. Ул калмык түгел, ул татар. Исәнмез, дуслар. Хәерле кич. Мин татарча да сөйләшә беләм икән. Менә бит. Күрәселәрем бар икән, ишетелә. Әлбәттә. Әлбәттә. Тукта. Әлбәттә. Әйдә. Менә узакка сузмыйм, дуслар. Разминканың кызык формасы, мин җавабын әйтәм, сез сорау бирәсез. Җавабы шундый була. Менә шуңа Трамп президент булды. Шуңа күрә Трамп президент булды. Әйе.
Демек, мына шундай жауап сіз енді әлбәттә өзіңіздің сұрауыңызны беруге тиіш. Шундай котлаулы сұрау болды, бұл котлаулы түгел, котлаулы жауап болды бұл. Ну, не теплый, а этот, сложный. Просто... Аурыңны бұзма, яраймы? Биде көптен ұлған юғы, шуңа көре татар тілін ұнта башладым. Бір нәрсе де оңламайым, дос. Ярар абай. Міне, обана, әйде, башла. Біз Сидоровка егетлері, біз аларға голосовать еттік Трампқа, шуңа үшін. Міне, шуңа үшін президент Трамп болды. Бек зор рахмет. Шуңа көре. Шуңа көре. Обана жауап бердім. Баян Аллалар андай шүкішлер, Янка. Сен нешік ойлайсың? Эксклюзив, әйде, башла. Ул один дома да сниматься итті. Міне, шуңа Трамп президент болды. Бек зор рахмет. Ол шыннан да один дома киносында? Вот тоже искать шырға маташам, что-то хатырләмем. Әйе? Шыннан? Замба, әйде. Башла, Ильнас. Ақ батыр, қара батырына жеңді. Міне, шуңа Трамп президент болды. Бек зор рахмет. Молодец. Міне бит қора батыр да келіп шықты мұнда. Замба болды бұл. Бұл Альфия. Әйде, шайтан тойықлары микрофонны көтер әзгіне, молодец. Шүнки ол бит Мишер. Міне шуңа Трамп президент болды. Бек зор рахмет. Мишер Трамп. Мишер Трамп. Бик қызы, бүтін Мишерлер шунда көшейінді қазір. Яңа ғойле, ярап. Әйде, Тебор. Қара кіші ағарды. Міне шуңа Трамп президент болды. Рахмет. Әйе, микрофонны шоқ қына көтәріп, нығырақ әйтерге керек. Көресің, есіңді ме нешік біз репетицияда? Болды бұғай, Руслан. Болды бұғай, Руслан. Есін аңлам. Болды бұғай, Руслан. Болды бұғай. Әлбәтті. Әлбәтті, достар, Ильнар Сунгатуллин. Бек зор рахмет. 2 минут бойында татарша сөйлешті. Рахмет сеңа. Рамиль. Әфәрін, егіз. Син ме? Әйе. Рамиль Агдеев, әйде Рамиль. Исән мысыз, достар. Міне Comedy Club'та бар бит Гарик Бульдог Харламов. Әйе. Тимур Каштан Бадрудин. Әйе, міне Каштан, Бульдог. Міне Руслан Харисов. Міне... Нейді қушамат білем. Әйдегіз Руслан Харисовқа қушамат ұйлап шығарабыз бірге. Міне шундай сау. Рахмет, Рамиль, рахмет. Зур рахмет. Бірінші вариантны мен білем енді. Yok, керек түгіл. 100%. Мен де білем. Бірінші вариантты борысы да біле, шоңа көре екіншісін ойлағыз, яры ма? Алар бізді оңлаған мекен? Мұнда кімдір соқалы бабайды. Бірінші вариант шул енді ол. Кім әйтті бос? Бас. Yok, басығыз. Басығыз. Қауфитігіз, басығыз. Так. Міне көресің ма? Қурқалар. Қурқарлар алар. Қурқытырсың аларны. Міне бит. Артурны қурқытмайсың. Ұятсыз, әйде, сөйле. Әйдегіз, әйде Артур. Русланға нендей қушамат береміз? Руслан жынлы гамбургер Харисов. Жынлы гамбургер. Руслан, мен бүгін сені телефонда жынлы гамбургер деп yazам. Әне, мен көрем, ол жыларға кетті. Жылап отыра. Әйдегіз, бұл біздің обана болды, қазір эксклюзив, әйде. Русланға нендей қошамат береміз? Руслан Бәлеш Харисов. Міне. Білесің ме неге? Шөнки пұқ. Сенде ит бар бұғай, бәрәңгі бар мысың? Yok. Бәлки бардыр кісәді. Әйде. Шайтан тойықлар, әйде. Русланға нендей қошамат береміз? Руслан Сақалы Мулла. Сақалы Мулла? Міне сенің келешек тәгін міне көріне башлады енді Руслан. Яры, мен оқим әйбәт. Әйде, Лейсен... Русланға нендей қошамат береміз? Руслан Рамиль Агдеевтің ең яқшы досты Харисов. Міне бит. Политический міне жауап болды. Әйе, молодец. Ма, конечно, оценка қоймайлар. Но Инстаграмда Рамиль лайк қоя. Қойсы вариант ең қызық болды, достар. Жынлы гамбургер.
Руслан, сен қойсы ұшады? Меңа ұшамады қызғанышқа қаршы. Қызығырақ керек. Алар бит КВНщиклар. Ярый, давам етеміз. Диана, вот шын айткенде, мен Диананың бір қашанда татарша сөйлешкен шешіткенім жоқ. Диана Максумова, айдайлы! Сәлем, достар! Міне бейт! Мен татарша нашар сөйлейм. Сөйлешем. Менім, қазір как было? Татарға, кеуге, шығарға шанс бар ма? Аның татарға шығарға шанс бар ма? Кеуге шығарға. Диананың татарға, кеуге шығарға шанс бар ма? Диана, молодец. Келдің жюриға. Ол бет менің ярта еткенімді оңламай екен. Тікәбіршілар, Диана, әйде тоғын бір топқыр шумар тіліңні. Мен татарша нашар сөйлейм. Менім күйеуге татарға шығарға бола ма? Шанс бар ма? Бәліш пішіра аласаң, конечно шығасың еді. Бәліш. Әйде, тағын бір тапқыр, тыңлайбыз. Менім күйеуге татарға шығарға... Жоқ, баштан әйде. Әйде, шумар тіліңді, давай. Мен татарша нашар сөйлешем. Менім татарға шығарға күйеуге шанс бар ма? Мен әзір. Менде малай. Сөйлемеде. Диана. Айде? Кім бұлды әлі бұл біздің? Обана бұлды, қазір эксклюзив. Эксклюзив. Қорарға ма? Не бұлай? Мен татарша нашар сөйлешем. Менім күйеуге татарға шығарға шанс бар ма? Мұның хәтлі матур сөйлешсең, конечно. Рәхмет, эксклюзив девам етеміз. Келесі команда Зяплайф, әйде, Диана, тағында Ордым. Әйе. Мен татарша нашар сөйлешем. Сөйлем гіне қалсын енді, әйде. Менім күйеуге татарға шығарға шанс бар ма? Ну, тут что-то вариантларың жоқ. Рәхмет, Зяплайф. Замба. Мен татарша нашар сөйлешем. Менім татарға күйеуге шығарға шанс бар ма? Күйеуге шықмайсың, замуж возьмут. Рәхмет, Замба Хамиды шайтан тояқлары. Мен татарша нашар сөйлейм. Менім күйеуге шығарға шанс бар ма? Татарға. Татар юниор лигасы. Мұнда татарларына желған. Жоқ. Қызғанышқа қаршы 3 топқыр әйе, 4 топқыр юқ, демек юқ. Диана Максумова, зор рәхмет. Міне шулай етіріп. Білесіме, ол шындай заманша татар, ол татарша оңлый. Лекін әйте қалмай. Татар әті кібік. 5 сұрау залдан. 5 сұрау залдан. Шеп. Лилия. Лилия, әйдек золқышлы біз Лилияны. Лилия. Микрофон. Лилияда микрофон. Ол бере микрофонны оңладым. Міне мұнда басы ие. Бик шибер қыз кім келе янына тезгіне. Әйдегі сұрау. Әйде, малай, мальчик, давай. Сәлем. Жырны давам етігіз. Су бойында ушақ йона. Кім қабызған ол ушақна не подходит мен сразу. Шықсам әгер. Ләләй. Міне бейт. Су бойына. Тобармын көк. Тояқлар. Молодец. Ярый, давам етеміз. Біне біздің тіке бұрышылар шықты. Әйде.
Су бойында ушақ яна. Урмандарны құтқарығыз. Нинди Камчатка хабарыз. Тайга яна. МЧС келе құтқарға. Сені бір кімде тыңламайын. Барысы да квеншікларға қарай, олар күтелер. Олардың жауыларын. Айдегіз. Жыршылар... Озырақ бұға. Юк, міне бит, бар бит. Замба, айде. Айде. Су бойында ушақ яна. Шуны көресі келе. Йо. Замба. Ремикс ясады әлі. Әлігіне. Әзірленеміз, достар. Кімнің тағын сұраулары бар? Айдегіз, кімнің сұраулары бар? Молай. Айда шық мұнда бас. Сен де шық, айда. Басып тұр шулай, ярай ма? Болды ма? Болды бұғай бұл. Айдегіз, давам етеміз. Келесі сұрау. Исімің нешік? Альберт. Молодец, Альберт, айда. Нишләп бүдірі шәшлі қызлар шәшләрін турылаталар, а туры шәшлілер бүдірілетелер? Ауыр сұрау бұл қызлар үшін. Нишләп? Сәлем. Онда орта бір егіт қолын көтәрі. Әйде шық мұнда. Йоқ ма? Сен қызың бар мұсың? Бар. Бұл мұнда ма? Мұнда. Сәлем. Қоя сен. Обана, әйде. Нишләп бүдірі шәшлі қызлар шәшләрін турылаталар, а туры шәшлілер бүдірілетелер? Қыздарынан былай да логикасы жоқ, сені вообще ләйінлі сұраулар бересің, қыздардан да хуже. Әйем. Бәлкі кімдір білмей, ләкин ілік, бір ел ілік ме, 2 ел ілік ме, алар бір командада ойнағанлар еді. Альберт шулай Обана командасында ойнаған еді. Әйдегіз, микрофоны... Жоқ, әйде. Сен мұнда қоя қызлар логикасын көрдің. Рахмет. Қызлар логикасы шундай, ол сұрауны да беруге уақыт бермей, ем. Болды ма? Болды бұғай бұл. Болды бұғай. Жоқ ма? Бар, тоқта. Шыға біздің тіка бұрышлар. Әйде, Альберт. Нишләп бүдірі шәшлі қызлар шәшләрін турылаталар, а туры шәшлілер бүдірілетелер? Аларның пудилларға ұшысы келедір. Ошойсы келе. Рахмет, ты бор хаминді біздің замба. Айде. Нишләп бүдірі шәшлі қызлар шәшләрін турылаталар, а туры шәшлілер бүдірілетелер? Шапка кисәң, прическаң все равно бұзыла. Рахмет. Так вот, аңламайсың, Чөли? Чөли аңламайсың? Рахмет, давам етеміз келесі егіт. Міне есімің нешік әлі сенің? Ойзат. Ойзат? Әйдәлі Ойзат. Матур иттеріп, татарша бірер сұрау бізге. Исәнсіз, квеншіклар һәм тамашашылар. Менің сұрауым бар мені. Тип мені боксқа кіртмәкші бола, енді ол пармақшы бола. Әне енді шестушкаға бар деп айтайын, һәм пианиноға, пианинода ойнарға қойда барған мекен, һәм қойда енді приоритетлары бар. Әйтігіз әлі. Бұл егіт мұнда бұлайғына келмеген бұғай. Өзінің мақсатларын шешірген мұнда. Проблемалар. Шулай үскеш проблемалар, достым. Әйде, тағын бір тапқыр. Давай, әзілен. Тименім мені боксқа пармақшы бұла. Жибәрәйінді. Не пианиноға я чистушқаға пармақшы бұла енді. Қойда барға һәм ненде приоритетлар бар қойда. Әйт әлі, пожалуйста. Сен, вот, міне қоя барасың, әйме, міне. Енді сұрау шындай жауап енді, братан. Бұл біздің Обана болды, қазір эксклюзив. Әйдем. Короче, чистушка һәм пианино, я бокс. Әйт енді, пожалуйста, приоритетлар қойда ненде. Обый, намаз через час только. Рахмет. Зяплайв. Пианино, чистушка, пианино һәм чистушка, я боксқа барам. Қойда ойлайсың, мекен барам. Жоқ. Сен логопед болырға керек. Рахмет. Әйде. Қызлар бет, мен оңғылым, сен қауышыйсың әзген, әйде. Пианино білән чистушқа барғама, боксқа барғама, қойда барғам екен.
Ничек ойлайсың? Сен сізге аңа кияуге шығарға керек. Замба. Мына шындай қызық. Әне, Диана янына отыр. Сөйлешігіз. Сөйлешігіз. Мен тігілі бұлай. Я, мен аңла. Бек қызық болады сізге 1-5 ел. Аннан соң оңлай башысыз бір-біріңізні. Мен әйбет татарша сөйлешем, просто әзір екені. Ошисың. Оңлайым. Молодец. Дұрыс. А то, может, боксқа үйрейсің. Болды ма? Болды. Рахмет сен азур иттеріп. Дәуам етеміз. Келесі егіт, аның исімі. Әйде, әйт өзін. Исәмісіз мен Наил, исәмісіз командалар, исәмісіз құрметлі жюри ағзалары. Сұрау шундай. Дмитрий Медведев Американа кофесін исімін өзгәрттірге дегені, Русияны деп. Әгер де ол татар болса, нендей исім болыр еді? Кофенің исімі. Анда неше жауап бар? Бір гіне ме? Білмеймін. Бір гіне дұрыс жауап боламын анда. Жоқшынан еткенде, мында бек көп вариантлар, анда бет. Әгер де ол татар болса. Кофе. Әгер де Медведев татар болса. Американа, сөзін татарша. Нешік еттірге, ема? Русияны орнына татарша. Татарша нешік. Лейсен, зяп, лайф, әйде. Әгер де Медведев татар болған болса, кофенің исімі нендей болыр ие? Біз әлі енді татарианалар, русияналар ішмейбіз. Біз сүтлі шей yoratабыз. Во! Міне бейт. Рахмет, Зяплайф, Замба. Әгер де Медведев татар болған болса, кофеға нендей исім берер ие? Шейяна. Шейяно. Шейян фэмили, әйім. Рахмет, Замба, шайтан тояқлары. Әгер де Медведев татар болған болса, кофеға нендей исім берер еді? Бисмиллахир-рахмана. Амин, шолай болсын, яра. Міне шолай. Сен кофе ішесің ме? Сүтсіз кофе ішем. Сүтсіз? Татар түгілсің. Татарлар компотны да сүт білен ішер. Мен бет ипінен монып ішем. Руслан. Әне, тіке бұрышлар, давай. Әгер де Медведев татар болған болса, кофеға нендей исім берер еді? Мәтрушкияна! Менімше, бүтін болған сөздерге кияно сөзін қоясың да, мына сенің жауабың. Эксклюзивияно, Рамилияно, Наилияно, Русланияно, Разминка Біткияно. Болды бияно ма? Болды ма? Бұдан жауаплары жоқ бұғай. Бар ма? Ярый, достар, рахмет Наил. Тағын бірер сұрау бар ма? Бәлкі жюри ағзаларында туғандыр бірер сұрау, Рамил? Yok ма? Болды. Сіз әзір ме нәтижелері соларға? Ярый, достар, мұның білен біздің разминка темам, олқышлар сұрау берген томашашаларыбызға, жюри ағзаларына қаминді жауап қойтарған командаларға олқышлар берек, достар. Әйдегіз, баштан біз енді әлбәтті балларны қойып шығып білгілеріні, аннан соң мен тағын бір тапқыр партнерлар турында оқиым. Әйдегіз. Демек, біз мен бұл яқтан башлайым, сол яқтан, деймі? Әдеттәгіше. Біздің разминкада максимал балл 6-лы, аннан соң 5-лі һәм болды. Бәлкі 4-лі де бардыр. Бірінші болып біздің эксклюзивқа бәйелейбіз. Әйдегіз, эксклюзивні бәйелейбіз. Эксклюзив 6. 6, 5, 6, 6. 1 5-лі, 4 6-лы. Замба. 5, 6, 6, 6, 6. 1 5-лі һәм 4 6-лы. Шеп. Шайтан тояқлары. 5, 5, 4, 4, 5. 2 4-лі, 3 5-лі. Аннан соң біздің тіке бұрышлар. 4, 4, 4, 4, 5. 1 5-лі һәм 4 4-лі. Обана. 6, 6, 5, 6, 6.
1 5-лі һәм 4 6-лы. Һәм инде Зяплаев. 5 6 5 5 6. 2 6-лы, 3 5-лі. Ярый дуслар, әлегә безнең инде әлбәттә анда шутлыйлар, тиз генә бөтен балаларны шутлыйлар. Мин партнерларга зур рәхмәт әйтеп китәм. Ул да булса квест проект «Выйти из комнаты». Сезнең өчен актер белән уйналган квест әзерли. Нехорошая квартира. Барысы да бөтенләй башкача булачак. Сез бик начар фатирга эләгәчәксез. Һәм бер командага әвереләчәксез. Һәм кем белә бит, сезнең белән ни булачагын, һәм кайсыгыз ахырына кадәр барып җитәр микән. Шулай ук Шаллы Food безнең партнерыбыз 120дән артык итле ризыклар, казылыклар, ярым фабрикатлар, атамалары. Шаллы Food файдалы, тәмле, үзебезнеке. Ярый дуслар, көтәбез билгеләрне, уртак балларны көтәбез. Тагын партнерларга рәхмәт укып китәм. Безнең генераль партнерыбыз кинокомплекс Иллюзиум. Анда нәрсә бар дуслар? Кинопонедельник, мәсәлән, димәк, һәр понедельник. Дүшәмбе көнне килегез, теләсә нинди кино ни бары 100 сум гына. Һәм инде әлбәттә пәнҗешәмбе көтеп алынган премьералар, киноинтерактивлар һәм бүләкләр. Шулай ук әйдәгез тагын бер тапкыр рәхмәт әйтик безнең Юниор Лиганың баш фотографы Анвар Йынбаев. Менә ул монда. Анвар әйтәле безгә зинһар өчен кайчан фотолар була? Иртәгә! Группада. Иртәгә, дуслар, группада фотолар була. Яңа аватаркалар! Дуслар, кемгә яңа аватарка кирәк, кулны күтәрегез, Анвар сезне махсус фотога төшерә. Менә бит, әйттем бит. Елма инде кара. Мондай аватарканы куялармы инде? Дәвам итәбез. Татар Юниор Лигасының карарга онытмагыз. Ничек дип сорасагыз, дуслар, ул нәкъ бер айдан менә бу уен Алга ТВ YouTube каналында һәм ВК төркемендә булачак. Шулай, менә шулай, дуслар. Ярый. Көтәбез. Сүз әйтәсез. Әйдәгез, шәп. Шулай итеп, дуслар, безнең билгеләр әле әзер түгел, ләкин безнең әзер Илнар Сунгатуллин. Һәм ул татарча сөйли. Без тыңлыйбыз, рәхәтләнеп. Жан җылысы, әйдә. Не торопись. Я постараюсь, конечно, вставлять татарский язык. Ну, друзья, действительно очень сложно. Давно не был у бабушки и не общался на татарском, поэтому не совершайте таких ошибок, как я. Ездите к бабушке, общайтесь на татарском. Я это заранее извиняюсь. Ты, значит, даже не работал толком? Ну, барин, да. Вот ведь. Әлбәттә. Огромное спасибо командам. Друзья, спасибо за этот прекрасный вечер. Я прям получил колоссальное удовольствие. Давайте отдельно аплодисменты командам. И команды, в свою очередь, поблагодарите тех зрителей, которые в течение всего вечера поддерживали, аплодировали вам, кричали вам. Отдельно аплодисменты им. И вот я не буду кого-то определенного или отдельно отмечать, я хотел бы обратиться к одной прекрасной девушке. Мыйхлы қос, қойғырма, мұннан көрінмей. Бик зор рахмет. Молодец, Илнар Сунгатуллин. Дәвам итәбез, Рамил Әгди. Хәерле кич, барыгызга да. Беренчедән инде әйтәсе килә, безнең татар мәктәп Юниор Лигасының тәҗрибәсе зурая да зурая. Менә безнең, менә күрәсез дәрәйме, смена поколения барыбер әзрәк инде безнең уйнаучылар да бигрәк яшьрәк. Барыбер менә уровень бар. Татар КВН Лигасын без Казанда карыйбыз. Менә монда бүген, мәсәлән, Обананың визиткасы, ул дусларыбыз бик шәп булды. Бик шәп булды, менә әйтәләр. КВНда бар шундый сүз, ул иң кызык мәзәкне аңлата, болт дигән сүз менә. Ну, болт называется, менә бүген Обананың менә бүтән визиткасы болт на болте, һәрбер мәзәге болт булды. Афәрин, дуслар. Афәрин, бигрәк әйбәт. Зяплаев командасы шулай ук, шундый мощный кызлар, мощный команда. Инде менә теге елны, ну, менә үсү бара, үсешкә барасыз. Бик шундый номерларыгыз бик шундый инде, беләсезме?
КВНші ясалған. Күшлі оқышлар Зяплаев командасы, қызлар, әфәрін. Тіке бірішлар, сіз енді біздің бігірек еш команды, бігірек яңа yüzлер, яңа кішілер. Шуңа көре сіздің барығызда келешекте, біздің бүгін бит командалар түшіп қалмай ме? Неке айттың қазір? Бола, айтерге бола. Достар, бүгін міне барлық командалар жиылған балаларын икінші ойынға шол балалар білен келелер. Ярым финалда, демек икінші ойында жиылған балалар, міне бұл балалар білен бірге қушылып, біз енді шында білеміз кім финалға өте, ме? Шуңа көре тіке бірішлар, күтөбіз сізні ярым финалда, едегіз көрсетігіз тағын нығырақ. Оқышлар тіке бірішлар командасына тыбор. Замбы командасын әзірек ашуланарға дағын бола енді міне білесімі, сіз 2 ел шундай состав білен ойнадығыз міне. Міне команда ол 3-ші елға команда бола. Хаминді чемпионлыққа сіз енді міне лойық болғансыздыр. Шул команда қолса, лекен сіздің үр-яңа состав. Илназ, сен молодец, күшлі оқышлар Илназға. Замба! Менімше, ярым финалға сіздің бүтін основной составны жисағыз, біз қаршы түгіл. Замбыға оқышлар. Бүгін мен сізге үшліні қоймадым, бүгін мен сізге з харфін қойдым визиткаға. Шуңа көре боршылмағыз. Давам етебіз. Шайтан тояқлары командасы. Шайтан тояқлары командасыдағын бігірек кішкіне команда болды. Дүртсіз, неше кіші? Дүрт кішігіне әймі. Сіз бігірек көп едігіз. Лекен, міне, алай болса да, бары-бір. Бігірек шап ойнадығыз. Визитка хам енді, міне, яңалықлар конкурсында ең яқшы балалар алдығыз. Әфәрен достар, разминка енді әзірек. Разминка енді ол шундай бір. Ауыр бәйгі. Күн сайын болмай ол. Хам енді эксклюзив командасын. Эксклюзив командасы, әфәрен қызлар, бүгін сіз жеңуші міне, менімше, күшлі оқышлар эксклюзив командасына. Міне бірінші тапқыр эксклюзив командасын көргеш, міне, олар шықтылар, бәлекей қызлар әйме. Мен ойлым, міне шундай бәлекей қызлар КВН ойлар, эксклюзив бүгін тағында бәлекей қызларын алып болып келділер. Әфәрен қызлар, ең бәлекей қыз, есімің нешік сенің? Лилияге күшлі оқышлар достар. Эксклюзив. Сіздің мектепте тоғымда бәлекейрек қызлар бар ма? Ансы енді ярым финалға. Ансы ярым финалда. Бірге матрешкасы ман. Тың. Яри, рахмет достар. Оқырда финалда бәлекей тораққан шығам шылайды. Яри, Рамил Агдиев, зур рахмет. Гүлгай Фаритовна, айдагыз сізден сөз. Хайырлы кештер, құрметлі тамашашылар, һәм біздің ойнаушыларыбыз. Барыңызға да шынлап та енді алып барушымыз. Рахмет. Балалар, барыңызға да рахмет етесі келе, һәм нәрсе, біздің Обана командасының комиссиясы өзіңе хайырға болсын деген самақ, хайырға қалған алдағы ойындарда ұшырашырбыз. Сіз Илнар білен яқында отырғаш, или Диана білен тотар тілін ұныта башладығыз бұғай. Шунда айланды мақырса мен бүгін әйе. Диана білен Илнар. Рахмет сізге Гүлкай апа, Гүлкай Фаритовна. Әйде Диана, тотарша, вот нәрсе білесің, шуны әйт. Мин татарша нашар сөйлешем. Болды? Сұрауың әйде. Мені? Ну вот забыла. Минем татарға күйеуге шығарға шанс бар ма? Молодец. Мне вот. Ребята. Поэтому я думаю, простительно мне будет то, что я буду сейчас на русском языке говорить, нет? Ну я чуть-чуть совсем. Я обещаю, я буду учить, стараться. Так как я играю сама в женской команде, мне хочется сказать огромное спасибо, девчонки, Zap Life, эксклюзив, вы большие молодцы. Честно, я знаю, тяжело женским командам, потому что не всегда воспринимаются шутки, но вы огромные молодцы, мне очень понравилось. Еще небольшая история о том, что с девочками, которыми я играю в своей команде, они начинали именно с татарского КВН, это Обана и Замба. Вот.
Девчонки играли раньше в ваших командах, и я вас ничуть не разочаровалась. Вы меня очень порадовали сегодня. Особенно оба-на, ребят, вы вообще большие молодцы. Классно, ярко, зажигательно. Здорово, ребят. Остальным командам тоже огромное-огромное спасибо за заряд положительных эмоций. Спасибо большое, ребят. До свидания. Рахмет сиңа, Диана. Актаныш блогеры Алмаз Нурлыев. Каршы алабыз. Твиттерда язылабыз. Сәлем, дуслар. Сәлем, Руслан. Сәлем. Сен айрым сәлем. Бүгін шынықтада КВН бейрам болды. Мен бірінші тапқар қатнашам бұға ебет, Рамил. Сен Рамилдан сұрайсың, өзіңнен сұра. Бірінші тапқар алмас. Мен шуңа қорқып келгенім, нешекера КВН деп, шынықтада КВН шәп. Матур болды, қызық болды. Командаларға келгенде мен қысқаша ғана Абана эксклюзив шотландырдылар. КВН уровень. Зеп Лайв, Татар жанлы КВН командасы. Молодцы қыздар. Қамдайын Замбайында. Замба мен қая білем. Нешек жылонырға. Замба. Замба. Мені шалда нәрсе шай өреді ойларлар енді бүгін. Қойған келді оқтаныштан бұл деп. Зор рахмет, сізге оңышлар. Келешекте де ярым финалда көрішербіз. Рахмет, Алмаз, рахмет жюри ағзаларына, достар. Менің қолда нәтижелер. Әйдәгіз оқып кетем әлі, кімге көпмі? Бал. Ұртақ баллар енді әлбәтте барлық үш бәйгеге. Остан башлайым. Остан, демек 6-шы орыннан. 11,4 балл. Теке бұрышлар. Алқышлар берейік. 5-ші орын 12,6 Замба. 4-ші орын 13,6 Шайтан тояқлары. 3-ші орын 13,8 Зеп Лайв. 2-ші орын 14 балл эксклюзив. Һәм ойынның жеңүчеләре 14,8 балл алып Обана! Шулай иттереп, дуслар, біз барлық командаларны да ярым финалга шақырабыз. Бу балларны біз истә калдырабыз, һәм инде әлбәттә язып куябыз. Сезне, әйдәгез, мен монда чыгып әйтәм, сезне яраткан тамашачыларыбыз, сезне көтәбез. Киләсе уеннарда, ярым финалда, кышның азагында, ләки язның башында күрешербез. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Татарча сөйләшегез, татарча җырлар тыңлагыз, җырлагыз, моңланыгыз. Зур рәхмәт, дуслар. Командалар бер кайда китмик, әйдәгез, бергә фото ясыйбыз, әйдәгез. Менә без жюри әгъзалары сәхнәгә. Мин дә монда. Әйдә, Анвар, пока тегеләр килгәнче. Баунти. Все для райского загородного отдыха. Отдыха, каким он должен быть. Баунти. Новая база отдыха для встречи старых друзей. 999-899. Открой долгожданную возможность сбежать от серой реальности. Собери команду из коллег, друзей или родных. Выбери жанр: фэнтези, хоррор, приключения, детектив. Окажись в запертом пространстве с невероятной атмосферой и с крутыми спецэффектами. Ищи тайники, находи решения, используй логику, доверяй интуиции. Ощути себя главным героем захватывающего сюжета. Разгадай историю квеста. Выберись наружу за 1 час. Испытай настоящие эмоции. Квест-проект «Выйти из комнаты».
Уже в 30 городах по всему миру.